Assalamu алейкум, хайырлы көн дуслар. Сезнең белән Лилия Муртазина. Һәм мин янә инвестицияләрдә бүген менә Аэрофлот компаниясын карарга булдым. Чөнки акцияләре миндә бар, тик аларның бурычлары зур иде. Язылганы буенча бик аңлашылып бетми. Күрсәткечләр алар соңрак яңартыла. Аэрофлот компаниясенең сайтында менә монда караганда, беләсездер инде, Россия һәм Победа шулай ук Аэрофлотка карый. Нәрсә күрәбез без монда? Бурыч турында туры язылмаган. Еллык хисапларында нишләп тору менә хәзер ачылмый, мин аны инде караган идем. Әйдәгез янә инвестицияләргә кайтып, монда карап алыйк. Чөнки кыскача менә монда графиклардан да карап була аны. Ковид елын карасак, менә әлбәттә ул вакыт белән чагыштырганда инде керем үскән. Тик ковид елында Аэрофлот бурычка батты, анда 5 тапкыр аның бурычы күбәйде. Шулай да Аэрофлотның акцияләре миндә бар, аларның эшчәнлеге артыннан күзәтәм. Әлбәттә, әлеге вакытта кыенлыклар кичерә. Безнең Аэрофлот үсеш әкрен генә бара. Үзебезнең очкычлар 27нче елда булыр дип укыган идем. Яңалыклар үзгәреп тора. Шуңа күрә күзәтүемне дәвам итәм. Күп булмаса да миндә бу акцияләре алар бар. Һәм дә менә күрәсез, пиковый вакыты дип әйтик инде аның менә 17нче елда 200-гә кадәр менгән булган әйме. Хәзерге вакытта иң киме менә монда 22нче елда иде. Хәзер бераз үсә төшә. Акцияләре бу елны алар дивидендларда түлиләр. Димәк, Аэрофлоттан дивидендлар булачак. Төшкә кадәр T-брокер хәбәр итүенчә дивидендлар килде. Хәләл инвестицияләргә килергә телисез икән, алар белән танышырга һәм дә бу юлга басырга телисез икән, минем Boosty Tatlidагы ярты сәгатьлек видеоны карарга тәкъдим итәм. Аны бушлай ачу өчен барысы да бәйнә-бәйнә язылган, укып шуны эшләсәгез, карасагыз, бәлки сезнең дә конкрет адымнарга кадәр барып җитү юлы күз алдыгызга килеп басар. Бүгенгә сау булып торыгыз, барыбызга да яхшы көннәр.